Pişip bitkençiye, mınsı pişmegençiye boyun. Mınsı yetiştirgençiye. Ol kirgende min oturaydım, bu past continuous. Tatar tilini bilsen, İngiliz tilinde vakitlarını öğrenirge жеңілірек. Ona göre dostlar, köpürek tiller bilgen sayın sizge turmuş işlerge jaylarak bulacak. Google'ını necheksin? Google It, neyse İngiliz tiline atar keleymi. Google It. Google It. Google It ham Google It proyekt nechek tercüme eterin, proyekt. Qozaqlarda mine андай sözlerge tercümeler var, özleri kırtıp jibergen. Mine üstünde işlevini min kullanmaksaydım indi. Kalka, rus tilinden kalka. Şolay imbir sözü mesela, zencebil. Zencebilni bir elip etkençe ortup gidergen mümkün. Nega sen tatar tilinde süyeşiğin devam edesin? Çünkü o benim birinci tilim, ana tilim. Dostlar, selamlar. Benim isim Boy Hayrulin buла. Siz Ali Boy YouTube kanalında qonaqta. Bizim bugün әңгәмәдә meni көптәннән чакырылган һәм таныш дустым, ул да булса Булат Шайми. Selam Barazada. Mında da selam birik. Дуслар, Булат белән мин дүшенкәне күптән түгел танышып киттем. Жай көне таныштык. Җәй көн беренче тапкыр кино караганда. Мин шу вакытта истә калдырмый әйтәм Булаттан тел буенча бер интервью алырга кирәк була киләчәктә дип. Күп вакытта беренче тапкыр сине күргәндә, беләсезме, кая күрдем? Социаль челтәләрдә. Гелсен видеолар чыгай, анда тел үзенчәлеге буенча, тел юнәлеше буенча шу вакытта сине таныштым. Һәм кемнәр әле вакытта Булатны белми, әйдәгез бер-ике сүз Булат буенча. Булат безнең тел белгече, блогер, музыкант, Yami Music Label'ның продюсеры. Көптән түгел продюсер да булдым. Хәзер инде шу студияда еш булам. Килегез кунакка. Шу студия буенча без әлеге вакытта Yami Music Label'да кунакта. Мотор безне Ильяс әфәнде каршы алды. Без менә әкренләп шулай итеп языртып утырабыз монда. Бүгенге тема безнең булачак тел турында, татар теле буенча керешик сорауларга. Булат, миңа беләсеңме нәрсә кызык? Ничек итеп менә син кирип киттең контентка? 2015 елда мәктәпне бетергәндә мин Казанга күчендем дә. Шул вакытта беренче видеоларымны төшерә башладым. YouTube-ны менә шул вакытта башлап җибәрдем. YouTube каналымны. Мин җырлый идем. Мәктәптән башлап, әни безнең музыка укытучысы, һәм безне төрле җыр бәйгеләренә йөртә иде. Шуннан башланды инде җырга, җыр юнәлешендә, җыр өлкәсендә тәҗрибәм дип әйтегеме. Гитарада уйнарга өйрәнгән идем. Шулай ук яшүсмер чакта шул сәләтләремне берләштереп видео төшерү теләге туды да, шуннан башланды. Аннары инде университетта укыганда 2016-17 елларда мен инглиз телен укыдым инде. Кайда укыдың? КФУ? КФУда, филология институтында. Безнең анда чит ил кешеләре була иде, чит ил студентлары, инглизләр кызык иде инде, алар белән аралашу. Шуларны мин чакырдым бер формат видеом өчен. Татар клипларын күрсәтеп, аларның реакциясын төшергән идем мин. Андай форматта видеолар булды. Канал караган бар бугай. Җырлыйга әле принцибы буенча, җырлыйга әле тапшыру бар инде. Тыймага хөрмәт белән. Мин тыңлыйга әле дип атап, чөнки алар тыңлыйлар инде реакцияларын. Вакытта әле кыска форматлы видеолар юк иде, андай популяр түгел иде. Булмагандыр да инде алар вакытта. Шулай дип кирип киттем мин, ничә яшьтә була инде, 18 яшьтә дип әйтик. Мәктәпне бетергәннән соң. Мин бит инде шул теге Фәрхәт һәм Фәрхәтне карап үскән буын инде электән шундый теге кызыгайдым инде ул өлкәгә дип әйтик. Безнең замана Шакур замансы инде. Син Шакур электеңме? Шакур җырлап Юк, мин тыңламадым. Андай. Ярар. Айсы мин тагын картырак. Алар популяр булгандыр. Яхшы. Алга таба инглизләр карый татар клипларын. Анасын ничек китте? Соңрак инде төрки телләрдә төшерә башладым. Иң беренче төшергәндә Казак егете белән, Бауырҗан белән булды һәм күп карау җыйганнан соң мин шуны дәвам итәргә теләдем, шул юнәлешне. Ансы инде КФУны бетереп, Алманиягә киткәч күбрәк төшердем мин аларны. Ул форматны. Аннары Нияз белән таныштык бит инде дустым Нияз, ул да Сабадан. Аның белән тараф төркемне оештырып җибәрдек. Аның белән табигатьтә төшерә идек. Шулай чараларда интервью алып бирдек. Ниязның бик кызык килеп чыга иде. Аны кешеләр кызыксынып карыйлар иде. Чөнки ул кызык сораулар биреп, кешеләр белән шундый. Ансы инде тараф влог. Безнең андай да бар. Син ниләрнең формат исемнәре гелматур шундый табып аласың. Тараф төркеме булгач, тараф влог дип атадым инде. Ярар. Менә мин син шул формат аркылы беләм инде телләрне төрле милләт кешеләр белән берләшеп, төрки тел халыклары белән күбрәк чагыштырмача күрсәтеп, ничек безнең телләр шаган. Минем уйлавымча бу бик шәп формат. Хайда менә шуның турында сөйләшеп китегә син белән. Ничек син аңладың, ничек уйлап чыгардың ул форматны, һәм ул
Сен ничек итеп менә башыңа килде ничек? Уйлап Ну, гадәттә мин башка телләрдә күрәм дә үземә ошаган бер контентны. Шуны татар теленә яисә төрки телләргә күчереп үземчә төшерәм. Гадәттә берәр контентны күреп илһамланам булып чыгайм. Шунда мин җырлар яздырдым бик күп. Каверлар, ягъни төрле төрки телләрдәге җырларны төрки телләргә тәрҗемә итеп, күбрәк төрки телгә инде. Чит ил җырларын төрки теленә, татар Я теленә. татар җырын, я башка төрки телләргә берәр җырны алып, төркчә җырны мәсәлән төрле төрки телләргә тәрҗемә итеп яздырдым мин. Менә 2 ел дәвамында. Шулар күп карау җиде. Аннары аңарчы мин инде узын форматта төшергән идем YouTube өчен. Берәр төрки халыкның вәкилен алып, чакырып, икебез әңгәмә курдык без. Төрле җөмләләрне чагыштырып. Шуннан башланган иде. Instagramга, TikTokка кадәр. Аннары инде кыскаларын күбрәк караганны күргәч, дәвам итәргә булдым әлбәттә. Татар теленә түгел, инглиз теленә түгел, тагын башка телләр беләсең. Әйе, мин инде инглиз телен, татар телен белгән кебек беләм, дип әйтик, әйме? Чөнки мин аны күп кулландым да чит илдә яшәгәндә. Аннары алман телен өйрәнгән идем монда КФУда һәм Алманиядә торганда, укыганда кулландым инде әлбәттә. Эштә дә кулландым. Дуслар, кемнәр белми, алман теле ул герман теле. Ул герман теле була. Димәк, булай нәрсәле? Иерархия буенча әйтсәк, иң яхшы белгәннән начарак белгәненә кадәр име. Татарча, инглизчә, русча, алманча, аннары казакча, төркчәне бер дәрәҗәдә дип әйтер идем инде. Казакча, төркчә һәм калган төрки телләр, аннары татар теленә якын булганнары Аларын беләм дигән. Нугай, Кырым татар, башкортны әйтеп тә тормыйм инде, анысы бер тел, татар теле белән бер тел дип әйтергә була. Телләрне өйрәнүгә ничек син кирип киттең? Менә шуны күп телләр беләсең. Мин мәсәлән үзем русча һәм татарчага сөйләшә алам. Инглиз телен бераз маташтырып карыйм. Син шулай күп телләр беләсең. Кая шуны уянды син мәхәббәт? Яра татар телен аңлыйм, туган телиме? Мин авылдан булгач, авылда инде без татарча сөйләшеп үстек. Инглиз телен менә яшүсмер чакта яхшырта башладым, үзем өйрәнә башладым, әйме? Нык кызыксынып, акцентлар өйрәнеп, инглиз теленең төрле акцентларын өйрәнеп. Менә шул ике телле кешеләрнең өстенлеге бар дип әйтер идем. Без ике телле булып үсәбез инде, мәктәптә ике телдә укыйбыз. Авылда бигрәк тә. Аның да файдасы бар. Билингвализмның файдасы бар. Шулай ук мин җырлыйм да, минем ишетүем яхшы. Шуңа ул телләрне өйрәнгәндә ярдәм итә. Фонетикасын өйрәнгәндә ярдәм итә. Ягъни яхшы акцент була инде, җырлый белгән кешенең акценты яхшы була, ләкин минем ничектер үземне шундый кызыксыну булды һәр вакыт телләргә карата. Төрки телләргә кызыксыну менә шул соңгы бер 3 ел, 3-4 ел эчендә артты. Чөнки охшашлыгын күрдем дә инде, кешеләргә дә күрсәтәсе килде. Чөнки татар телен белгән кешенең өстенлеге бар дип менә күрсәтәсе килде халыкка. Чөнки татар теленең популяр булуы минем өчен мөһим. Көндәлек тормышта аны куллана алуым, төрле өлкәләрдә куллана алуым минем өчен мөһим. Шуңа күрә татарларга күрсәтәсе килә аның кулланылышының киң икәнен. Татарстан белән генә шикләнми, кайда гына барсаң да аңлашырга була. Татар теленә нык якын Нугай, Каракалпак, Карачай, Балкар телләре менә мәсәлән, безнең Русия эчендә генә дә күпме төрки республика бар. Без кая гына барсак та аралаша алабыз алар телендә. Аңлыйм рус теле уртак тел икәнен, ләкин кешенең үз телендә сөйләшкәндә аның белән башка дәрәҗәдә элемтәгә кирип була, дип уйлыйм. Якынрак күрәләр сине, үз кешең итеп күрәләр. Инглиз теле һәм татар теле буенча да син өйрәнеп киткәч, буенча сорыйсы килә. Охшашлыкларны тапкан бармы? Фонетикада охшаш авазлар бар. Татар телен белгән кешегә инглиз теленең фонетикасын өйрәнү җиңелрәк. Чагыштырсак, мәсәлән, рус телен белгән кеше белән, әйме? Чөнки сузыклар охшаш сузыклар бар. 100% охшаш дип әйтеп булмый инде, ләкин барыбер, мәсәлән, безнең инглиз телендәге әгә охшаш, әйме? Барында сузыкларга килгәндә. Ж мишәрләр J дип әйтә бит, мәсәлән, инглиз телендә дә J бар. J кебек плане. J. Яни J түгел, руслар J дип әйтер иде, мәсәлән, без J дип әйтә алабыз. Бигрәк тә мишәрләр, аларга җиңелрәк. Менә шундый фонетикада өстенлекләр бар. Шулай ук кайчакта грамматикада да очрый. Инглиз телендәге ниндидер сүз тезмәне я җөмләне туры тәрҗемә итсәң татар теленә, бездә дә шулай кулланыла. Кайчакта менә шундый шагышулар очрый. Чөнки инглиз телен өйрәтеп караганым бар татар кешеләренә. ТНВда дәресләр алып барган идем мин бер заман. Аларга менә шул татар теле аша өйрәттем. Кызык ниләр бар инде. Миңа иң ошаганы инде тегел инглиз телен өйрәнгәндә,
ыңгы харфы белән маташасын. Теге swimming, анда су койынам. В да бар шулай ук. Сузыкларга түгел, әйе. В дабл турнасы бар Әйе, ама. В да бар, не да бар бездә. Мин гомер буе әйтәем, безнең теге Apple компаниясы турнасы бар инде. Apple был Apple икән, аркылы икән ул. Мин чаккаттым. Мин гомер буе Apple йөрим, безнең татар ни теге татар хәрефе аркылы укып була дип әйтү мине. Apple дип. Син игътибар иткән бармы, кайсы инглиз сүзләре татар сүзләре белән охшаш. Брук мәгънәдә, брук төрле әйтелә. Мин теге тамыры брук дип. Candle мәсәлән, candle дигән сүз бар бездә. Шәм, ягъни candle. Әйме? Ул candle инглиз телендә. Candle, ну, андый сүзләрнең чыгышы гарәп я фарсы була ала инде. Шуңа күрә Шул яктан килеп кергән мөмкин дип әйтү мине. Әйе. Candle-не белмим, кая аның этимологиясын карарга кирәк. Тагын ди сүзләр бар әле. Очрый ди сүзләр. Менә мин бер ел дусы белән исәпләп утырган идек. Мәсәлән, бәбәй һәм baby бар. Теш һәм тиф Teeth, әйе. һәм бик. Бик битналарча шулай ук зур була. Бездә теге бер нәрсәне зур айтасы килсә, бик дип. Ансы инде очраклыгына дип уйлыйм. Бик. Юк, очраклы мин теге шул ягында кызык дип әйтү инде. Ул теге татар телендә, рус телендә бар анда охшашлыклар, milk, молоколар анда. Ансы менә очраклы түгел, milk белән молоко, чөнки инглиз телендә, рус телендә алар Hind Авропа телләре гаиләсенә керә инде. Аларның ягъни тамыры бер. Төрки телләр ул гаиләгә керми. Без инде Алтай телләре гаиләсе, төрки телләр ни тармагы булып саналабыз. Ләкин барыбер халыклар арасында гел алмаш булган. Тарихта шуңа күрә без сүзләрне алмашмый калмаганбыз инде. Мәсәлән, япон теле татар теленә охшаган бит инде, анда ишеткән бармы син охшашлыклар турында? Сөйләп кетче, мин бер видео күргәнем, мин шаккаттым, чөнки япон теле һәм безнең татар теле охшаган. Безнең тамашачыларга сөйләп китсәң күбрәк. Мин мәсәлән Мидзуки белән төшердем. Ул татар телен өйрәнгән Япониядә эшләүче профессор. Ютуны беләсеңдер инде, Юто белән алар танышлар һәм коллегалардыр дип әйтер идем инде, дуслар. Юто ул монда килеп укып, олимпиадада җиңгән кеше. Мидзуки шулай ук олимпиадада катнашкан, җиңгән икән. Һәм аның белән сөйләштергән турында. Мәсәлән, лексикада охшашлыклар, ну, сүзләрнең яңгырашы охшаш инде. Өй ие аларда, мәсәлән, анда мин ул видеода күрсәттем, ул топлаган идем бер видеога ул сүзләрне. Һәм җөмлә төзелеше, җөмләдә сүзләр тәртибе бер үк безнең. Мәсәлән, урыс телендә мәсәлән аерылайш инде, бездә мәсәлән фигыль җөмлә ахырында булса, аларда икенче урында мәсәлән, неме? Яисә инглиз телендә мәсәлән ул fixed word order, ягъни үзгәртеп булмый сүзләрнең урынын. Алар үзгәртә ярамый. Без үзгәртә алабыз. Төрле икенче төрле инде. Анда мәсәлән, япон теле белән татар теленең 100% чагыша җөмлә төзелеше. Бездә дә кабул ителгән бер сүз тәртибе бар инде ул. Шуннан чыгып әйтәм. Ну, шундый теория бар инде япон теле белән төрки телләр татар теленә түгел. Алар ни өчен охшаш, чөнки ул алтай телләренә керә дигән теория бар. Ләкин аны дәлилли алмыйлар. Минемчә инде ул теория генә һәм электән дә шул алмаш булган безнең халыклар арасында, шуңа күрә шундый охшашлыклар бар. Алмаш ягыннан хәзерге заманда да инде, мәсәлән, анда шул Google иттән да шундый ниләр сүзләр кирип бара. Google дигән сүз әйтәсең, ул эзләү дигән мәгънәдә кабул ителә үзенә үзе. Google-ла дип әйтергә була татарча. Google-лап карыйм әле. Төрле кешеләр белән, төрле милләтләр белән, аеруча төрки халык белән аралашып сөйләшкән видеоларны яздырганда, син ничегрәк узау беренче процессы, син алар язасыңмы, әйдәгез бергә төшерик дип яки алар үзләре өчен чыгама? Без менә бу арада күп төрки халык белән берләшеп бер видео сериясын чыгардык. Моны төрек егете достым Җәмил тәкъдим итте. Әйдәгез берләшеп шундый төшерергә әле дип. Ягъни инде без 4 кеше, гадәттә 6 кеше бер видеода куябыз да инде барыбызны да бер нигә Reels'га һәм сүзләрне әйтеп чыгабыз үзебезнең телләребездә. Һәм Telegram'да төркем ясап, шунда кешеләрне чакырып төшерәбез инде, гадәттә шулай итеп оештырабыз. Сүзләрне тәрҗемә итеп бирәбез дә, менә шулай төшереп җибәрегез безгә дибез дә видеоны. Чөнки һәрберебез төрле идләйш инде без. Очрашып эшләмибез, һәр кеше төшереп җибәрә. Инструкция буенча сыйфатлы булсын өчен. Менә ул алар ничегрәк кабул итә ул нине охшаш телнең охшаш булуы. Алар өчен ул теге гадәти хәлме яки яңалык кебек кабул ителә. Тамашачы аны
яңалык кебек кабул итә. Карагызлар, чыннан да без шуңа кадәр охшаш икән бит дип язучылар бик күп инде комментарийларда, әйме? Менә без соңгысын җиләк-җимеш турында төшердек. Җиләк-җимешләр һәр төрки телдә, анда үзбәк, кыргыз, казак, татар, төркмән, төрек телләрен алдык мәсәлән, әйме? Һәм анда инде күбесе яза, менә бу илгә барсам, мин ач калмам икән дип. Кешеләр, анда күп яңа караучы килә инде андый видеоны төшергәндә. Ул 4 көн эчендә 1,7 миллион карау җыйды. Безнең татар теле охшашлыгы ягыннан кайсы якка, кайсы илгә күбрәк тарта дип? Иң якынымы? Иң якыны, якын башкорт теленнән соң. Татар теле, башкорт теле. Ну, гадәттә мин нугай теле дип әйтәм инде. Өченче иң охшаш телләрнең берсе. Нугай теле, каракалпак теле, аннары менә шул карачай-балкар телләре, шулай кырым татар, казак теле. Мен шулай тизеп китәр идем. Үзбәк теле кайчакта казак теленнән якынрак та шикелле. Мин үземдә Казакстанда булган идем. Алар әкренрәк сөйләшсә, мин аңлыйм. Кайчакталар тиз сөйләшсәләр, мин аңлап җиткерә алмыйм. Бик кызыга китсә, безне алар аңламыйлар дип, без бик тиз сөйләшкән вакытта. Без әкренрәк сөйләшсәк, бераз сабыр булып, Темасыннан тора инде күбрәк. Миндә аңламаган темалар бар, чөнки лексика аерыла. Нидер фәнни тема булса, лексика нык аерыла. Булай көндәлек аралашканда барсын аңлапла. Кайбер сүзләрне өйрәнеп аласың да инде. Еш кулланыла торган сүзләрне, мәсәлән, кой-гой дигән сүз бар. Ул безнең бит, иш дигән мәгънәдә кулланыла. Ничек уй, Кой-гой. кой-гой. Бу туташ сүзме яки? Ул айрым кисәкчә түгел нәрсә була инде ул. Безнең иш бар бит инде. Бардым иш. Алар бардым гой ди инде. Бардым гой. Нәйсә калдырсаң, мәсәлән, син аңлыйсың, аптырап калырга мөмкинсең башта. Нинди сүз соң әле бездә юк, чөнки бездә бик кулланылмый инде ул. Безнең Сибир диалектында бар икән ул, кый дигән. Бардым кый дип әйтәләр икән анда, мәсәлән. Һәм берничә аваз күчешен истә калдырсаң, мәсәлән, бездә ш булгандаларда с була, баш, бас дип әйтәләр инде. Шуны истә калдырасың, мәсәлән. Аннары тагын бер икене. Үзең нинди илләрдә булган бар? Менә Төрки илләреннән. Төрки илләрдән әлегә Төркиядә генә. Урта Азиягә нык барасым килә. Танышларым бар. Казакстанда, Кыргызстанны күрергә теләр идем, табигаты. Гаҗәп табигат. Үзбәкстан. Әле бердә барган юк. Мин инде барга бар ниятләр. Урта Азиягә. Чөнки анда шапта кайчак бер көнне такси сәккәни Казанга барганда. Кыргыз. Ул кыргызча сөйләшә икән, мин татарча сөйләшәм торам. Кайсы сүзләр нык татарныкы. Мәйтәм шаккат мәйтәм телләр безне ошаган, вот ди. Мин яләметтем татарчага да. Ул күчә тиз арада татарча, кыргызча да. Бераз аерма бар, ләкин төбе бер булгач җиңел бирелде миңа ди. Япон теле белән бераз әйттеңме? Охшаш бар. Кытай теле белән бер тапкан бармы? Анда аерым нидер охшашлыклар бар, ләкин аны бик өйрәнгәнем юк. Мин күршедә Кытай тора икән. Бер көнне сораган идем, әйттем, "Нихәл сездән чыкла" дигәнем. Беләсең чыкла? Нихауны беләм инде. Нихаума. Аларда ма кисәкчәсе башлай. Менә шул охшашлык бар. Бездә ма бит инде. Ул аларда шулай кулланыла. Ошадыңмы, мәсәлән, ни чифанлыма? Шул сүзне беләм шул. Ничек тәрҗемә ителә? Ошадыңмы дигән ата. Ошадыңмы? Шулаймы аларда шыма. Шынма. Шыма дигән шынма дигән. Сынлапма дигән теге, шынма. Кара, менә син әйтеп куйдың, ма дигән кисәкчә буенча уйлап торам, шапта кемнәр татар телен өйрәнә икән. Бер нәрсә сорарга теләсәгез, ма дип өстәп куясыз да, булды китте. Сәм каләмма, булатма, икәндә өстәлмә. Сездә менә арчада м урынына ма дип сөйләшәләр. Ма. Сездә ул менә казак теленә ошаган. Аларда әле б да өстәлә, бездә м гына ишинде. Аларда бардың ба? Кеттең бе? Шулай. Б. М урынаймы? Ба, б, па, п, шулай. Сездә дә а бит инде. Ма. О. Ул сөйләмдә генә булса да, ул Мен язганда шул язам. Мә дип анда. Аннары аерым языла инде казак телендә һәм төрек телендә дә, мәсәлән, әйме? Бездә ул кушып әдәби норма кушып язу булса, аны чыннан да аерып та язып булыр иде. Гомумән бездә кабул ителгән язу, орфография ул теге артык аерыла башка төрки телләрдән. Нимә? Әйе, ул аларга күбрәк охшаш итеп кабул ителергә мөмкин иде. Уртак төрки язу куллансак без, мәсәлән, башка төрки телләр аны күбрәк аңлар иде зат телен язуда. Сөйләшкәндә аңлыйлар алар аны, әмма язуда безнең кирилл язуын күрәләр дә аңламыйча калалар кайчакта. Шуңа күрә мин үземнең соцсетьләрдә татарча уртак төрки язуда язам.
Менә мондай видеолар өчен бигрәк тә инде. Мәсәлән, йөзем сүзен мин ничек яздым соңгы видеода. Латин язуында Й, Ü, З нокталымды И, йөзем дип укыла, ләкин юзим дип языла инде. Татарлар безнең татарлар юзим дип укырга мөмкин, ләкин башкалар өчен йөзем дип, алар аның йөзем дип укылганын аңлыйлар. Казак телендә дә шулай языла, жүзем. Жүзем дип әйтелә, жүзем, йөзем. Җыгына инде башкача име, ләкин язылышы шул минеке шикелле, жүзем дип языла. Ягъни бу теге латин телен алып, латинча язуны алып, шуңа җитмәгән у әләрне өстәп куеп, Анда барысы да юк, җитмәгән өстәп түгел, инверсия янда. Менә безнең Ü язылса, анда Ü языла инде. Ü языла, ләкин Ü дип укыла ул. Аның әйтелеше генә аерыла, теге без ияләнгәннән. Без менә ияләнгәнбез аны шулай язырга. Ләкин аның альтернатив версиясе була алыр иде. Шул. Һәм башка бу менә бездә һәм башкорт телендә генә нигәдер менә шундый инверсия килеп чыккан. Урынына И яза башлаганнар. Шунтан без мин дибез име? Казаклар да мин дип әйтә, алар яза. Тыңлап карасаң, әйтелеше бер, язылышларыбыз ике төрле. Һәм шулай ук язылыш әйтелешкә дә тәэсир итә әле ул. Бәлки безнең элек күбрәк мен дип әйтелгәндер ул, дип, мен дип. Аннары И яза башлагач, күбрәк И гай әверелгән ул аваз. Аңладым синем. Димәк, ялгышмасам, бу уртак төрки тел дип, ул булай кабул ителгән нәрсә ул, яки үз ара яшьләр арасында. Уртак төрки алифба бар, кабул ителгәне бар. Мин кулланганы инде татар теленә яраклаштырган. Мен дә әне дә язам. Булай уртак төрки алифбасында анда юк мин язган. Ул бар. Уртак төрки тел турында әйтәм мин. Уртак төрки тел бар бит әле тагын. Андый проектта бар. Әкренләп өйрәнәм ул тематиканы, шуңа күрә син сөйләгәнсә миңа кызыграк. Мин андый нәрсәләрне теге аңлыйм, күп кенә төрки телләр охшаш булгач, мәсәлән, син язылышы тел дип язасың, мәсәлән. Телне тил дип язам инде. Ни белән, нокта белән булган. Талы инглиз I хәрфе. Ул тел дип укыла. Нигә шулай ни белән язасың, нокталы? Чөнки башка төрки телләрдә барысында шулай языла. Тил дип язалар. Тил дип язалар, тел дип әйтәләр. Камал янында шәһәр клубы бар. Анда менә борынгы афишалар театрга чакырылган инде. Гарәп язуында. Гарәп, латин, кирилл, татарча, хәрефләр кулланып. Татарча ул күбрәк ниндер шул замандагы латин үзгәртеп, төрлечә алифбаларны берләштереп, үзенчә дизайн ягыннан моторлап шулай ясаганнар заманында. Һәм аны төрле укып була. Гарәп теле ничәнче елга кадәр кулланылган әле? 1920 20 елларда кулланган. Дизайн ягыннан әйтеп китәсе килә, син әйттең менә бу анда о хәрефендә яки анда ике нокталы сүзләр кулланганда, алар карап торам, дизайн ягыннан бик матур күренә. Кайсы вакытта әгәр матур шрифтләксә, һәм анда хәреф булмаса, мин яна алам да, әйләндереп куям да. Айдашларга булай. Күзгә аркылы әйтеп, һәм матур килеп чыга. Кара әйләнеп кайтыйм, син безнең мин аша ягыннан булгач, әйттем бит анда, дип бездә шулай сөйләшәләр. Әчкеш тә барсы. Әчтем. Мин үземне ачтым дип әйтәм, ачкыч дип тә әйтәм, теге кайсакта ничек килә, миңа теге булай да тегеләй дә минем өчен матур һәм йөрәккә ята. Сабада бер морфологик үзенчәлек бар, ул да кисәкчәләрен дагын дип әйтү. Дагын. Бардым дагын, кайттым дагын. Менә бездә шундый нәрсә бар. Минем өчен ул теге ни, нәрсәле, тегеләй дә дөрес, булай да дөрес. Менә ничектер матур дип әйтеп җибәрсәң, дагын дип әйтеп. Сездә дә бар име ул дагын куллану? Бар. Күбрәк сабак кешеләр әйтә дип ишеткәнем бар. Бәлки шулайдыр, игътибар иткән юк. Нары бездә төсне бутыйлар инде, шия төсне, кран төсне шия дип әйтәләр бездә, шия төс. Кран бездә кранны соры төс урынына кулланалар. Коңгырт. Коңгырт кран, алар менә мондый кран төс бит инде. Әдәби телдә кран яисә коңгырт ул азрак караңгырак бугай. Монсы кран бара тиш. Мен анда вакытта теге төсне искә төшермәсәм, нәрсә эшләнгән, шул төсне әйтәм, мәсәлән, агач төсе, әкәндә көмеш төстә. Менә бу коңгырттыр инде монсы тегесе кран. Бездә шия төс, ягъни икесе дә шия төс дип әйтәйек. Мәрт шия аркылы чагыштырып шулай теге. Монсы шиягә охшаган, монсы шиягә охшамаган җиннән. Бәбер пешеп беткән шия, монсы пешмәгән шия буен. Шуны кебек. Монсы ишергән шия. Шереп беткән шия. Әйдә, монсы бераз фәлсәфирәк сорау булыр инде сиңа. Татар теле ни өчен мөһим? Мәсәлән, нигә син татар телендә сөйләшүне дәвам итәсең? Чөнки ул минем беренче телем, ана телем.
Мин шул телдә аралашып үстем. Һәм ул миңа иң якын тел, күңелемә иң якын тел. Шул телдә сөйләшкәндә мин үземне ихлас итеп белдерә алам дип әйтер идем. Фикерләремне үз-үзем була алам. Үземнең бер версиям була алам. Икенче телдә сөйләшкәндә икенче бер версиям кушыла дип әйтик. Инглиз телендә мин башкачарак сөйләшәм һәм үземне тотам. Башка темаларга сөйләшә алам. Ягъни инглиз теле аркылы мин инглиз теле аркылы гына өйрәнгән темалар бар. Психология темалары ниндидер менә шундый. Мин татар телендә алар турында сөйләшә алмаска да мөмкин. Синең сизгән бармы менә татар теленнән үзенчәлекләре язылышы буенча, анда әйтелеше буенча, суд тезмәсе буенча икән дә, сүзләрнең ясалуы буенча. Менә синең үзең күзәтүләрең Башка төрки телләрдән аерылган гомумән кешелек ягыннан караганда менә безнең дөньябызда фразеологизмнар бар, әлбәттә. Инглиз теленә я башка мин белгән телләргә тәрҗемә итеп булмаган әйберләр бар, әлбәттә. Хәзер мисалларын уйларга кирәк, белмим. Моң сүзе инде, моң. Ул бездә генә кулланылмый, ул сүз башка төрки телләрдә. башкаларда бармы? Сизгән бармы? Казакларда да бар икәнен беләм моңны. Ләкин кулланылышы бездәге шикелле микән? Төгәллегенә әйтә алмыйм. Бездә инде ул ниндидер теге тәрҗемә итеп булмый торган сүз дип кабул ителә бит инде, ягъни кешедән сорыйсың, бер кеше бер телләргә әйтә, икенче телләргә. Җыр минемчә ул җыр аркылы белдерелгән, тапшырылган сагыштыр бәлки. Бер аңлатып буламаны бер генә сүз белән. Булмый инде ул. Гел моң сүзен аңлатканда гел белән аңлатучы җөмлә кирәк. Кара, бу нигә кагылмый инде татар теленә, ләкин сорап китим, син инглиз теле буенча белгеч булгач, безне өйрәтәләр мәктәптә present simple, future simple дип, past simple дип. Инглизләр үзләрендә кулланамы ул кагыйдәләрне? Барлык 12 вакытында кулланмыйлар. 12 мәле барлыгы? 12. Күбрәк тә саныйлар бугай. Ничектер. Инде принцип буенча саныйсың шуннан тора. Юк, аны кадәр кулланмыйлар. Ул теге авырлары анда, мәсәлән, дияр бар, онтым инде авырлары. Исемнәрен хәзер. Берән past continuous ма? Past continuous кулланыла, ул мәсәлән утыра идем, миме? Ансы кулланыла. Ул кергәндә мин утыра идем, бу past continuous. Менә шунысы бар, татар телен белсәң, шушы вакытларны, инглиз телендә вакытларны өйрәнергә җиңелрәк, аңлатырга җиңелрәк. Чөнки бездә дә шуларның аналоглары бар. Рус телендә ул алай түгел. Мәсәлән, когда он зашел, я сидел, она бит инде. I was sitting when he came in. Ул кергәндә мин утыра идем бар. Утыра идем, име? Утыра идем, утырдым бар. Утырган идем бар әле тагын безнең. Русларда ул барсы да сидел. Аларда башка форма юк бит. Менә утырган идем, утырдым, утыра идем. Бездә 3 төрле мәсәлән, име? Аларда ул сидел була барсы. Сидевший дип әйтеп булмый инде. Анда юк аларда. Сидел булды. Бүтән форма юк. Бездә берничә форма бар, шуңа күрә төрле нюансларны аңлатып була инглиз теленең. Шуңа күрә, дуслар, күбрәк телләр белгән саен сезгә тормыш итәргә җайлырак булачак. Минем Булат сиңа бер кичкенә уен ясап карыйсы килә. Без әле көндәлек тормышта кулланабыз сүзләр, алар бераз заманча, яңа сүзләр кайсы берсе. Әйдә син белән шуларны кайсы берсенең тәрҗемәсе бар? Искә төшереп китик. Мин үзем дә искә төшерермен. Кайсы берсен бәлки син әйтерсең, бәлки кайдар без үзебез уйлап чыгарырбыз. Менә беренчесе, хәзер көн саен дияле кулланабыз, чөнки заманасы шул, ул да булса нейросеть. Син ничек тәрҗемә итәрсең төрки теленә? Нейрошелтер. Туры тәрҗемә булыр инде буймы? Ул нейросеть дип рус телендә генә әйтелә түгелме? Ул булай инглиз телендә андый сүз бик кулланылмый, анда алар AI дип кенә әйтә бит нәрсәне, ягъни artificial intelligence, ясалма фәһем бар безнең бер тәрҗемә, ясалма фәһем. Ясалма фәһем. Фәһем нәрсә дигән сүз аңлата? Фәһем ул гарәп теленнән алынма микән инде белмим, интеллект дигән сүз. Яисә инде ясалма интеллектны кулланыр иде. Ясалма акыл, мәсәлән. Ясалма акыл. Ясалма интеллект ул халыкара сүз. Мин шуны кулланыр инде нәрсә икән. Интеллект латин ягыннан килеп кергәч, аны күп кеше кулланадыр инде. Я и дип кыскартып язарга була. Ничектер я и менә ясалма интеллект. Погуглина ничек син? Google It, яисә инглиз теленә туры киләме? Google It. Google It. О, менә Google It һәм Google It. Ну без шартта инде it сүзе фигыль булып тора. Яисә Google'ла. Google'ла. Google'дан кара. Кайсы якта бәрі үзгә ике сүзне куштырып әйтә кирәк төпләр аңласын өчен, чөнки Google'ла дисәң, Сәйрә аңлый. Яисә Google'лап кара. Булай бездә бит татар телендә шундый бар, бер-ике сүзләр, аны һәрвакыт кулланыла, ул да булса it, тегеләй ит, булай ит. Әйтмә. Шулай ук төрекләрдә шулай ук эшли. Кайбер алма әйберләрне.
Һәм әйбер бар әле бездә. Теге әйбер, шул әйбер. Нәрсә әйтәләр мәсәлән? Шул әйбер. Ярар. Проект ничек тәрҗемә итәр инде? Проект. Казакларда менә андый сүзләргә тәрҗемәләр бар, үзләре кертеп җибәргән, белмим, ни принцип буенча проектларда оныттым инде хәзер. Аларны мин истә калдыра алмыйм. Ярар, синең вариант ничек ни итәрең? Юк, андый вариант. Мин үземчә язып киткән эш планы дип. Нәрсә өстендә эшлисең анда мәсәлән? Менә өстендә эшләүне мин кулланмас идем инде. Ул калька, рус теленнән калька. Антпиче. Өстендә эшләү над чем-то. Шуннан кергән. Бездә бернинди мәгънәдә ия түгел бу сүз өстендә эшләү. Астында эшлисең, өстендә эшлисең дигән шикелле. Аның урынына проектны әзерлим дияр идем. Проектны әзерлим. Андый калькалар җитәрлек, шулай ук яңа ел белән ул калька. Аның бернинди мәгънәсе юк бу сүз төзмәнең. Яңа ел котлы булсын. Котлы булсын, әйбәт сүз. Бөтен төрки телдә дә котлы булсын кулланыла. Әйбәт булсын. Бездә генә яңа ел белән калька кертеп киткән, күбрәк кулланыла. Кеше уйланмый инде яләнгән буенча сөйләшә, яңа ел белән туган көнең белән дип инде. Ләкин ул рус теленә Котлау кагазына язылган. рус теленнән кергән калька с днем рождения, с праздником, бәйрәм белән. Бу әйтелмәгән җөмлә кебек. Әйтелмәгән. Әйтелмәгән теләк кебек. Безнең морфологиягә шит әйбер алай әйтү. Ягъни асылда без алай бер кашында әйтмәгәнбез инде. Соңгы берничә гасыр эчендә кертеп киткән бу сүз төзмә. Элек алай әйтмәгәннәр дип әйтәген. Конкрет котлы булсын диегез. Яңа ел котлы булсын. Яңа ел котлы булсын, туган көн котлы булсын. Яхшы сүз. Котлы булу бик шәп теләк минемчә. Яхшы. Техника. Җиһаз. Нинди җиһаз? Җиһаз. Бары техник сүзне кулланырга кирәк. Техник җиһаз. Җиһаз, мәсәлән, запчастьне машина җиһазы дип әйтсәк, ничек булыр? Запчасть, машина детальләре дип әйтергә мөмкин. Бер якны уйласаң, деталь бит ул рус сүздә түгел, Халыкара сүз инде. халыкара сүз, шуңа күрә теге. Икеле. Үзебезнең тәрҗемә булмагач, без халыкара сүз кулланабыз инде. Минемчә халыкара сүзләрне куллану окей. Яхшы. Информация. Мәгълүмат, аны ул инде бар. Ул гарәп теленнән кергән сүз микән? Мәгълүмат гарәп сүз дип уйлыйм, бәлки фарсы, бәлки гарәп. Икесенең берсе инде. Менә мин шул яклы инде кергән алынма сүзләрне кулланырга, аларны рус теленнән кергәннәр белән алыштырмаска. Әгәр дә ул инде кергән икән, тарихта, язмаларда бар икән, шуны кулланыйк дим инде. Шулай ук имбир сүзе мәсәлән, зәнҗәбил. Зәнҗәбилне бир әле дип әйткәнче авыртып китәргә мөмкин. Вариант. Син мисал, ничек итеп безгә тур китереп була моны? Бер сүз белән генә, Ярый, ике сүз белән дә, җөмлә белән дә бер алмаса. Сайлау сүзе белән. Тамыры белән нәрсәдер уйларга булыр, Сайлау. Мин уйлавымча, монда җөмлә ясарга кирәктер. Кайсы сайлыйсың дип әйтеп бетергә. Кайсысы? Вариант кайсысы? Кайсысы бер, кайсысы ике. Аны исем итеп тә кулланырга була бит. Искә төште, Казакстанда скидканы ничек тәрҗемә иткәннәр? Ансы хәтерләмим. Казакларның варианты. Без җиңелдек. Җиңелдек дип язганнар. Җиңелдек. Распродажаны шулай тәрҗемә иткәннәр. Распродажаны. Скидка ташлама була, распродажаны җиңелдек дип тәрҗемә иткәннәр. Ул җиңел сүзенең җиңеллектер ул дип уйлыйм мин. Җиңеллек ул бездәге анда җиңелрәк булсын өчен. Җиңеллек була инде алай. Мин моны Төркистан шәһәрендә булганда игътибар иткән, бер кибеткә шулай язганнар. Бу якта мен каян белем тәрҗемәсен, бу якта язганнар распродажа дип, бу якта язганнар җиңеллек. Аларда дик дип. Шул сәбәпле. Сервис. Кара, бу сүзләрне мин нәрсәгә әйтәм? Чөнки көндәлек тормышта без аны кулланабыз. Теге бу информация миңа җибәр әле, кара начар сервис булды дип, шуңа күрә инде. Сервисны хезмәт. Бу хезмәт. Әйбәт. Сүз хезмәт. Мен еш кына әйтәм, төрекләр дә шулай әйтә дип. Мин төрек теле аркылы да тикшерәм. Башта төрек теле карыйм, казак телен карыйм, алар ничек куллана дип карыйм да инде. Әгәр дә ул бездә дә булган сүз икән, уртак бер сүз икән, мин шуны кертеп җибәрү яклы. Мин үҗә дөрес адым, чөнки ул татар теле төрлеккә барып тоташа. Һаманнан бездә уртак тамыр булгач, анда изләнүләр алып барырга җайлырак. Чөнки кайчакта гарәп сүзенә кирип китсәк, анда башка тамыр, башка юл. Һәм монда төрки булгач, әгәр дә төрки сүз бар икән инде, аны кулланырга кирәк. Тамырын аңлап була дип әйтүем инде. Класс. Сыйныф ул гарәп сүзе. Класс бу вакытта теге. Шәп. Поддерживаю. Хуплыйм. Мин бер көн күргән идем, окей дигән сүзне хуп дип язганнар. Хуп. Яхшы сүз шулай. Минем искә төште, шулай бер видеолар сериясе бар иде. Мин шундый менә кеше кулланмый торган татар сүзләрен аңлата идем анда һәм скетчлар аркылы күрсәтә идем. Ул Easy Tatar дигән проект минем. Анда менә шул суыткыч кебек сүзләрне кеше кулланмый, инде холодильник дип әйтәм. Мин әллә суыткыч дип әйтәм. Суыткыч кебек сүзләрне кертеп җибәрә идем анда. Холодильник дип әйтер азынрак, суыткыч тизрәк. Тизрәк. Опыт.
Tecrübe, o endi var, tecrübe. Konsept, Fikir, fikirler toplaması. fikrlar to'plaması, Mesela, iyi. yarar. Marketing. Marketing ol, Men bilamda ingliz so'zi ekanda keyin lotin xalq arasida. Mana bizning nechik aytirmiz? Tatarlar marketing so'zini nechik aytar sencha? sotuv so'zi kerak endi bunda. Aytib ketchi, nega sotuv so'zi kerak? Chunki oxirlikda narsalar sotayish endi Market bo'lishmi? Market bizning bozor deb tarjima etiladi ingliz tilidan. marketing bozor. Sotuvga qiziqsindiruv shekilli. Sotuvga qiziqsindiruv. Mana bikni so'z kontakt deb aytadi. Kontaktni jibaralmang ayb. Ilmda. Ilmda. Shu menda shuni qo'llana boshlasham so'ng orada. Men kontaktdan so'zini nega eshitdim? Birinchidan o'tiga sotsial sheltar orqali, ikkinchidan ko'p kishi Telegram orqali jibara ilmdani. Ham kontakt jibarib aytadi. Shunganda kontakt deb yozilgan. Ma, ну, Ko'pgina masalan qo'shimchalardan inchik yozalar, shular kishi qo'llana boshlaydi. Men biroq Telegramdan tatarcha ko'chira boshlagan biroq. Öğrenir için, tağından başına ağır sözlerini bilir için. Mana dostlar, şundayrak bizning бар күндәлек тормышта кулланыла сүзләр. Аның инде без күбесен теге без ничек бар шулай әйтәбез, татарча тәрҗемә итмәчә. Мине уйламыйча кайсы чакта татарча тәрҗемә итсәк, ул ничектер күңелгә якынрак та булып ята һәм дә мин үзем кайчак, мәсәлән, теге сүзнең мәгънәсен күбрәк аңлый башлыйм татарча әйткәндә. Шул суыткыч аркылы әйткәндә. Теге суыту ничектер салкын булып mantıklı olup giteyim. Ничек мантык? Mantıklı. Логично. Менә бит яңа сүз белдем. Türk tiller mantıklılar. Һәм дә инде дуслар, без әлегә тәмамлыйбыз. Безнең барлык сылтамалар булачак видео астында. Булат белән Илемтә кирер өчен, мин белән Илемтә кирер өчен, һәм дә инде Булатның YouTube каналына калдырачакмын. Өстәмә сылтама кемнәр кызыксына кирип карагыз. İyi, rahmet sana. Тамашачыларга бер нәрсә әйтеп китәрбез ахырдан татар теле буенча. Татар теленнән уялмагыз, әгәр дә ул сезнең ана телегез икән, өйрәнегез, видеоларны карап барыгыз. Шәмтә Булатның видеолары бик кызык. Аны карап, теге татар телен өйрәнеп табыла һәм татар телен авыл белән генә шикләмәгәнен дәлилләүче формат бу синең. İyi. Халыкара тел. Кызыксынган табар. Ташка кадак кагар. Хансың тырышкан табар. Мин бераздан үзгәрттем. Яра, рәхмәт. Дуслар, сезгә рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Әйбер, дуслар, бетерәгән башлаган stories дигән сүз килеп чыкты. Stories деген сүз. Storiesны тәрҗемә итик. Туры тәрҗемәсе хикәя, инде хикәяләр. Төрекләр шулай куллананы. Бәлки хәтер дип итергәдер монда. Архивга кертә инде ул. Мен архивны хатирә дип тәрҗемә итәрмен, архив сүзен хатирә. Storiesның үзен бәлки мизгил, Мизгел. мизгилгә тагын нидер кушымча өстәп, төрекләр менә хикәя дип тәрҗемә иткән Instagramда. Хикәяләр. Айда алайса Булат шул ни белән? Хикәя төшерә алыйк син белән. Әйдә. Телефонга хәтергә. Хәтергә.